Хәерле иртә туганнар, хәерле иртә димен. Тагын таңнар атты менә, куймады бердә кимен. Көндә таңнар аттырабыз, гомер ул аткан ук. Нигә шулай ашкынадыр, бер дә вакыт тапкан юк. Бер нәрсәгә вакыт җитми, әллә нәфес үсәме, әллә инде җир шары күчәреннән күчәме. Әйләнеп тә куя дөнья, сизмичә дә калабыз. Җәйдән көздән, көздән кыштан яшәү кеше алабыз. Их, алтын көзләр җитсә дә, гомер көзем түзәле. Минем хәлләремә кердә, бер читләтеп үзәле. Автор Илнур Галимова.